ТСРның халық артисты Хайдар Бигишевның арабыздан кетуіне 13 ноябрьдә 25 ел була. Кабатланмас драматик тенорлы җырчы, опера сәнгать йолдызы. Опера сәнгатендә дә, эстрада җырларында, халык көйләрендә бердәй осталык белән башкаручы гигант иде ул. Горур һәм искиткеч тыйнак җырчы. Бигишевны замандашлары шулай дип искә ала. Хатирәләр улуг шәхескә багышланган китапта урын алды. 2010 елда татар телендә чыгарылган басма, аннары рус телендә дөнья күрде. Ул басмаларда гаять бай мәгълүмат тупланган, ләкин китапның барлыгын күпләр белмиде, чөнки ул аерым тәкъдим ителмичә кала. Эшне башлап йөрүче җырчының хатыны Татарстанның халык артисты Зөһрә Сәхәбиева була. Гөлназ Сайфетдинова китапны кулына алды һәм Хайдар Бигишев иҗатына бүгенге көн күзлегеннән карады. Бу 25 ел Хайдарны бездән ерак айтмады. Миннән ул бер вакытта да 1 миллиметрга да ерак аймый. Мин хатыны буларак кына әйтмим бу сүзне. Моны халык та шулай дип әйтә. Якты кояш, кояш сине күрә, чәчләреңне назлы җилләр генә. Хайдар Бигишев башкаруында танылган җырларның берсе. Аны эфирга чыгару өчен көрәшергә туры килгән, чөнки худсовет уздырмый. Бигишев өчен ул аеруча кадерле була. Кайчан гына очрашырбыз җыры сабый чагында мәрхүм булган балаларына багышлана. Күкрәгемә кушып җылый, тыңлар идем синең тавышыңны. 49 яшендә гомере өзелгән бөек җырчы. Аның тормыш, иҗат юлындагы мондый фактлар, хатирәләр, әңгәмәләр, фотосурәтләр аңа багышланган китапта тупланган. 2010 елда аның татарчасы чыккан иде. 2019да русчасы дөнья күрә. Ләкин пандемия сәбәпле аны зурлап җәмәгатьчелеккә тәкъдим итмичә калалар. Шуңа күрә андый басма барлыгын күпләр белмиде. Рус теле аша аңлый торган милләтләр безнең сәнгатебезне, халкыбызны үтенделәр, бик күпләр үтенде. Ихтыяҗ туды Хайдарның русча китабы чыгарылуына. Дәүләт югарылыгында чыккан китаплар алар. Мин шулай әкрен-әкрен генә үзем ялгыз презентациялап йөрим инде аны. Барган җиремдә алып барам. Рус телле халыкларга бүләк итәм. Мәскәүләрдә, Питерларда, менә Самарларда. Китапта Зөһрә Сәхәбиеваның язмалары, замандашлары, дуслары, музыка белгечләре истәлекләре тупланган. Татарча китапның русчага тәрҗемәсе, өстәмәләр дә бар. Безгә читтән бик күп режиссерлар килә иде. Мин аларның күбесен эзләп таптым. Алар яздылар. Алар инде Казанда яшәмәсәләр дә. Хармейстерлар, Нурия Джураева. Аның язмасын укысаң, ул анда шулкадәр зур белем. Хайдар ачыламында кеше буларак та, һәм бик затлы кеше буларак, һәм иҗади югарылыгы ачыла. Аның бөек җырчы булуын ача китап. Документаль дөрестлек монда. Операдагы иҗади таҗы Отелло партиясе була. Аны сәхнәдән аена 4 мәртәбә башкарган. Спектакль уйнаган кичне 2-3 килограммга ябыга торган була. Бу мәгълүматта китапка кергән. Опера җырчысы Алевтина Белоусова язуынча, Хайдар Бигишев дөньяның иң яхшы 10 теноры исемлегендә. Мин интервьюсын тыңладым. 2 концерт бирәсе булса, ул айга. Ай буе шуларга гына әзерләнгән. Хайдарның менә Отелло барган вакытларда аена 4 Отелло иде. Үзен аямыйча эшләгән кеше. Үзебезнең эшне халыкны агарту, халыкны инде уйландыру, гел елатып та булмый инде менә халыкны, гел көлдереп та булмый. Менә шуның уртасын ниндидер, уртасының иң бик орнын алып барырга шул кирәк. Сәнгатьнең язмышы ул милләт язмышы да һәм халык язмышы да. Радио, телевидение фондларында Хайдар Бигишевның язмалары саклана. Казанда аның исеме белән аталган урам бар. Андагы мәктәптә музее урнашкан. Зөһрә ханым аның исемен мәңгеләштерү теләге белән янып яши. Бүтән милләт кешесеннән шундый фикер ишеттем. Ул укыган, тыңлаган һәм миңа әйтә: "Неужели у татар есть такой певец?" диде миңа. Белгертергә кирәк бүтән милләтләргә. Хайдарга һәйкәл кирәк. Әлбәттә. Татарстанның баш каласы Казанда, чөнки Хайдарның бөеклеге һәм халыкка һаман да кирәк булачаклыгы, аның шәхесенең һәм эшенең
Yıllar белән дә исбатланды инде. Kerimeli urmanlarga, urmanlar arasına. Гасырлар дәвамында күңел төпкелләрендә тупланган моңны кузгатып, аңа үз кичерешләрен, әрнүләрен, сөенечләрен кушып, халыкка җиткергән җырчы гына чын халык җырчысы була ала. Хайдар Бигичев шундый җырчы иде. Китапның беренче битләрендә Рөстәм Миңнехановның шундый сүзләре урын алган. Кабатланмас тавыш иясенең арабыздан китүенә 25 ел була. Шушы затлы китапны кулга алып, аның турында истәлекләрне кабат яңарттык.